Dostlar, ixtibar etkensizdir. So'nggi orada men gil biyik binolar tiyresinde şuvalып yürüyüm. Qarazim da meni avval aytib, bunday rakursda ham esga tushdi Istanbuldagi Galata manarasi. Әлі тағын Мәскәүдәге Останкино манарасы, Москва Сити башнялары, алар янына Шалыдагы шушы корылмада өстәлде. Шалының легендар түбәтәе бу. Аны 1970 елдан кунакханә буларак төзү башлыйлар. 80 елда төзелеш тукталып, эшләр 1993 елда гына кабат башланып китә. Әмма бераздан тагын туктала. Памятники эпохи, так и не состоявшиеся по разным обстоятельствам. Она как бельмо на глазу у нас. И мы не верим, что что-то будет, какой-то толк из этого здания. Bu bina turunda türlü yemiş-miyişler buldu. Yanəsi zamanında üz-üzünə qol salışçılar bulğan şuшы binanın üstü qatına menib taşlanmışlar бар дип дә әйтүчеләр булды. Шуңа күрә без кичкенә чакта мөмкин кадәр урап узарга тырышайдык әлеге урынны. Түбәтәйнең кызганыч язмышы Татарстанның ул чактагы президенты Минтимер Шәймиевне дә битараф калдырмый. Аптыраганнан ул шушы корылманы эшкуар ханымга 1 сумга сатып җибәрә. Биллахи. Тут уже вот 20-этажное здание стоит в центре города, когда-то гостиницу хотели делать круглой. Мы ей сегодня продали ее за 1 рубль. Что там будет? Әмма анда да документлар белән шатаклыклар килеп чыгып, Түбәтәйнең язмышы кыл өстендә кала. 2003 елда корылманы 3 миллион сумга саталар. 2008 елда ул сафка баса. Мин әле мәктәп укучысы булганда шушы бизнес-центрга исем уйлап тап дигән конкурс оештырганнар иде. Мин дә үземнең балалыгым белән, балалык фантазиям белән ялгышмасам бер ундап вариант язган идем. Һәм аны без китергән идек бер телеканалга. Минем шул кадәр өметем зур иде бу бизнес-центрны мин тәкъдим иткән вариант белән атарлар дип. Ләкин ни кызганыч булмады. Бүгенге кыяфәтенә карап, аны Пиза манарасы, Пизанская башняга охшатып була. Элегрәк аның югары катында Түбәтәй сыманрак бер нәрсә калкып тора иде. Шуңа да аны гомер бакый Түбәтәй дип атыйлар иде. Ни кызганыч хәзер ул гади бер 2.18 дигән русча әйтмешлене шушындый блеклый бер гади бер исем. Белмим ни өчендер җитәкчелекнең башына килмәгәндер һәм бизнесның матур шуны яңгырап тора торган татар исеме бирергә. Ни кызганыч күрәсең, теләк тә юк, фантазия да юк, күрәсең шәһәр җитәкчелегенең аннан башка да эшләре байтак. Күршедәге бинада озак еллар Батыр дип аталган легендар төнге клуб урнашкан иде. Аның да матур милли атамасы сакланмады бүгенге көнгә чаклы. Әйтергә кирәк, 11 классны тәмамлагач, безнең мәктәптәге чыгарылыш кичәсе шушында, Батырда үткән иде. Без ул замандагы Шалы Мәрә Васил Шәйхразиевның кызы белән бер класста укыган идек. Безне котларга Васил Гаязович үзе дә килгән иде. Менә шундый кызык та, кызганыч та тарих. Түбәтәй исемен кире кайтарып шушы бинада туристларны кызыктыра алырлык берәр милли әйбер эшләсәләр, ничек шәп булыр иде.